И хатын-кыз, и güzel zat, син җирнең фәрештәсе. Сүзләр аздыр килә сиңа, хис белән эндәшәсе. Күзләрең күл, чәчләрең төн, кирфекләрең ярамай. Кыйгач кашың кош канаты, йөзең алсу алмадай. Син кояшы, син чәчкәсе, син бизәге җиремнең. Син сагышы, син балкышы, һәм син моңы җырымның. И хатын-кыз, и güzel zat, җиһанда син бер, тиңсез. Ул карашың, ул назларың, тормыш ямьсез ул синсез. Син көчле кирәк чагында, көчсез ир кочагында. Кадерләп карап яшисең син гаилә учагында. Кай чагында йомшак песи, кай чагында кирпе син. Матур сүзләр яратасың, бездән күпкә хисле син. Кай чагында тыныч күл, кай чагында җил, давыл, кай чак ялкын, кай чак салкын. Аңлавы сине авыр. И хатын-кыз, илаһи зат, килә серең шишәсе. Кешелеккә жан өрүче, син тормышның шишмәсе.